әйтсәнмесез, без инде милләт, халык язмышы, тарих, мәдәният турында сөйлибез һәм укыйбыз. Кай вакытта бу турыда сөйләүләрне, язылганнарны бәялиләр булай дип, эш пошыргыч яки әзерлек таләп итә яки безгә кагылмый дип. Ә кай вакытта экстремизм дигән күренештә табырга мөмкиннәр, чөнки милләт, тарих турында сөйләү бәхәсләр уятырга да мөмкин. 21 февральдә Халыкара туган тел көнендә Татар иҗтимагый үзәге Регина отелендә фәнни практик конференция үткәрде. Анда инде милләтне кайгырткан билгеле кешеләр, иҗтимагый хәрәкәт вәкилләре кызу-кызу сүзләр әйтте. Бәлки, кайберләре артык кызу булгандыр, ләкин нигездә барысы да рөхсәт ителгән, тыелмаган сүзләр иде, чөнки туган тел турында, туган тел көнендә әйтмичә дә булмый. Шунысы кызык. Әлеге очрашу, әлеге чыгышлар турында, билгеле шәхесләрнең фикерләре турында бер генә дә газетага яки мәгълүмат чарасы хәзергә әйтмәде. Бәлки соңрак әйтер. Димәк, тыелмаган сүзләрне кабатлар әйтер өчен дә ниндидер ихтияр кирәк, теләк кирәк, ниндидер рөхсәт кирәк. Ә кемнән кирәк рөхсәт? Бәлки үзебездән үзебезгә рөхсәт кирәктер. Шулай итеп, Кай вакытта эш пошыргыч дип атала торган, ләкин актуаль, кискен милли темаларга, язмаларга игътибар итәбез. Ватанов Татарстан газетасының юан санындагы 12-нче биттә ата хакы яки ир абруен ничек сакларга дигән язма бар. Элекке мөфти, Бишбалта мәчетенең имам хатибы Госман Исхаки сөйләшә. Ике кесе дә ире хатыны да кызу үсүзле булса, нәрсә эшләргә? Ислам дине буенча ират Әни сүзен хатыны сүзеннән өстен куяргамы? Яки әнисе сүзеннән чыгарга мөмкинме, чыкмаска мөмкинме дигән сорау. Кыз бала белән әти мөнәсәбәте гомумән татарда әти булу нәрсә ул? Бу милли язма. Шул оксанда язучы, көчле ихтиярлы шәхес Рәниф Шарипов белән әңгәмә. Ул Тукай бүләген алучылар турында әйтә һәм үзенең быел ни өчен катнашмавы турында фикерләрен әйтә. Рәниф Шарипов шикелле Мөстәкыйль фикерле шәхеснең фикерләре әлбәттә милләт язмышына бик төгәл бәйләнгән. Әлбәттә милләт, мәгариф, мәдәният турында сөйләү катлаулырак, яки кабул итәргә. Бәрәңге, машина, мотоцикл, ышкыш дип әйтсәң күз алдына килә. Мәсәлән, Саба районында хаммер җыю турында мәкалә бар Шәһри Казанда. Хаммер автомобилен Сабада җыю әлбәттә карарга, истә калырга мәҗбүр итә. Ләкин барыбер рухият аерым бар. Менә билгеле җырчы Алсу Әбелханова белән әңгәмә. Алсу ханым кичкенә чагында татарча җыр ишеткән яки җырлап йөргән кеше түгел. Хәтта 17-18 яшькә җиткәч тә иң беренче сәхнәгә чыкканда башкалар белән бергә урыс, инглиз телләрендә җырлаган һәм барыбер татарча җырны яраткан, үзләштергән һәм менә шундый кеше булып киткән. Ә күпме кеше менә шулай милләттән аерылып йөргәннән соң ничек итеп яратып, берегеп кайта милли сәнгатькә, тарихка, татар халкы ишенә. Алсу Әбелханова менә шулар арасында. Безнең газетаның әлбәттә һәр санында милләт, һәр битендә нинди дә булса кискен кызыклы язмалар. Писукли шәйләр бәйрәмне яңарта, этләр халкыны талый, татар эстрадасы иркәләнә һәм башкалар. Ни кызганыч, иң зыялы, иң тирән, иң мәдәни язмаларны күпчелек халык укырга өлгермей, теләмәй яки аңа вакыты җитмәй яки ул катлаулы булып кабул ителә. Менә шуңа күрә Ирек мәйданы үзенең кыска гына язмалары белән җәмәгатьчелекне җәлеп итә, шуңа күрә аңа 30-40 мең кеше абонәчелеккә дә языла. Айдар Габдинов белән әңгәмә Ирек мәйданының 10-нчы битендә язылган һәм ул 3 мартта концерт белән Казанда чыгыш ясый. Айдар Габдинов белән интервью тыйнаклыгым кымачау итә ди. Әйе шул безнең милләткә, безнең сәнгатькә еш кына тыйнаклык кымачау итә, ләкин нишлисең, бу да безнең асыл сифатыбыз. Ирек мәйданы газетасының бу санында иң мөһим бит әлбәттә 27-нче. Халыкара туган көненә багышланган бу биттә дистәгә якын кичкенә мәкалә басылган, анда Татарстан китап нәшрияты хезмәткәре Айсылу Галиева белән әңгәмә, төрле саннар, кызыклы фактлар китерелә. Язучы Айгөл Әхмәт Галиева булай дигән: «Авыз тутырып рәхәтләнеп, тел тәмен тоеп сөйләшә алучы балалар бармак белән генә санарлык. Хәтта авылларда шулай. Шепчи татар авылында чана тартып килгән балачага русча аралаша». Бу әлбәттә кискен сүзләр, ачык хакыйкать,
Ләкин алар бит тыелмаган. Нигә аларны әйтмәскә, өйрәнмәскә, тикшермәскә? Әле әйтелгән язмалар алар газеталарда чыкса да, алар журнал истәлекле, гомуммилли һәм тарихи мәдәни әһәмиятле язмалар. Һәм менә безнең Мирас журналы. Султан Шәмсинең «Этрусклар, римстазлар» дигән язмасының дәвамы бирелгән. Шушы язманы укыр өчен әлбәттә гыйлем һәм акыл һәм сабырлык кирәк. Ләкин шуны да аңламагач, хәзерге мәдәни кеше дип ничек үзебезне саный алабыз? Һәм кеше арасында кисәгә диплом салып, ничек йөрергә мөмкин соң? Ә менә Гөлайза кыссасы Галим Хисамиевның язмасында Гөлайза язмышы. Игътибар итегез, шушы исемдәге романны Фаузия Байрамова күптән түгел бастырып чыгарган иде. Анда чукындырудан баш тарткан, мөселманлыкка кайткан Гөлайза, аның балалары, аның гаиләсе белән ничек итеп 19-нчы гасырда мәхкәмә каршына бастыруында, тикшерелүендә хөкем ителүе турында әйтелгән икән. Ләкин бу документаль әсәр булып чыкты. Әлеге Гөлайза киссасы язмасында аның җинаят эше күрсәтелә. 1838-нче елларда ук аның сизеп калып, гаиләсе белән мөселманлыкка кайтканын ниндидер кешеләр әләкләп, җавапка тарттырганнар. Үзендә, яңа туган балаларында, ирендә допросларга китергәннәр, хәтта әнисеннән дә сорау алганнар, шуның протоколлары бирелгән. Фаузия Байрамовның романы турында бер сүз дә әйтелмәсә дә, димәк бу фактик нигезле вакыйга булган һәм аны онытту мөмкин түгел. Аның ире Хәким Камаев, аның шукындырылуы турында хәбәрем юк дәйдә. Монда окланырга туры килә аларга. Ни өчен мөселманлыкка кайттым, белдемме, юкмы? Хәтта мулла үзе әйтә, мин аны мөселман диненә өндәмәдем ди. Ә кемгә кирәк соң бу? Мәхкәмә дигәндә тикшереп торучы булган шул Ияз Стряпчий Княгин дигән кеше 38-нчы елдан соң, 4 елдан соң яңадан кагаз китерә. Ни өчен ул хөкем ителеп бетерелмәде ди һәм үзенең күрсәтмәләрен бирә. Стряпчий ул хәзергә служебный судебный пристав кеше була инде. Менә нинди коточкыч фаҗигалар һәм рухи басым булган. Бу документлар, бу архив, бу тыелган сүз түгел. Ләкин аны сөйләр өчен дә ниндидер ихтияр һәм ниндидер сабырлык һәм кызыксыну кирәктер. Безнең мирасның бу санында Мәрйәм Паташеваның «Истанбул хатирәләре» дигән язмасы бар. Менә нинди фикер әйтә ул. Инсан үз милләтен онытмаска, милләтне югалтмаска тиеш. Күрәсезме нинди экстремизм? Әдәм баласы үз милләтен онытмаска, милләтен югалтмаска тиеш. Менә бер гасыр, бер ничә гасыр шушы хакыйкатьне без якларга тырышабыз. Шул уксанда һаваларда оча ике аккош дигән язма бар. Кем ул? Гений республиканец, беләсезме? Аның чын исеме Юнус Абдрахманов. Ул ятим калганнан соң аны балалар йортында аңа шундый исем кушканнар: гений дип һәм инкыйлап вакыты булгач республиканец дип. Атасының исеме Измайлович булгач ансында калдырганнар. Һәм 1930-нчы елларда ул Мәгарифне үстерү институтының директоры булган, Мәскәүдә дә укып кайткан һәм башка шундый мәдәни эшләрдә катнашкан, Ленин музеен төзү турында да шөгыльләнгән һәм ул атаклы җырчы Зифа Басырованың тормыш иптәше булган. 26 яшьлек директор белән 22 яшьлек Зифа Басырова арасында мәхәббәт уты кабынган һәм алар гаиләләрен калдырып кушылганнар. Ләкин бер ничә елдан, 2-3 елдан гений республиканецны Юнус Абдрахмановны репрессиягә дучар иттеләр, ул төрмәләрдә утыра, акылдан шаша, шулай итеп һәләк була. Күпме кеше Сталин репрессияләреннән гаиләсен дә, башын да, тормышын да югалткан. Шул ук безнең мираста тагын бер басма, мөһаҗирлектәге татар китабы Шиһап Нигъмәти турында. Искиткеч мәгълүматлар һәм яңа мәгълүматлар булар. Аерым сөйләшербез бу турыда, ул шагыйрь дә булган Шиһап Нигъмәти, ул әсирлеккә эләккәч легионда да булган һәм 1991 елда мин аны Мюнхен шәһәрендә очратып сөйләшкән идем. Өлкән яшьтә сугыштан соң калган Себер татары, ул сугышка кадәр ул мәктәп директоры да булып эшләгән, аның хәтта гаиләсе дә калган иде СССРда, ләкин ул кайтмаган әлбәттә. Менә шул турыда Хатип Миңгылов язмасы. Шуны сездә калган Шиһап Нигъмәти Муса Җәлилне лагерьдан сөйләп алганда, миңа шундый рөхсәт ителгәч,
билгеле кешеләр халак булмасын ачтан, яралардан дип, мин аны сөйләп алып, аңа бланкы биреп тутырткан идем һәм легионга җәлеп иткән идем дип әйткән иде Шиһап Нигъмәти. Менә нинди кызыклы мәгълүматлар бар безнең тарихыбызда һәм алар арасында әлбәттә кискеннәре дә, авырткан җирләре дә, сызылган җирләре дә кагылган урыннар бар. Ләкин барыбер бу тыелган нәрсәләр түгел. Ләкин тыелмаган әйберләр турында сөйләү һәм хакыйкатьне ачу өчен дә ниндидер ихтияр да кирәк, иман да кирәк, милләтпәрвәрлек дә кирәк. Хәзергә сау булыгыз.